Илдар әйтә, менә бәбәем, сиңа бүләк итеп, барып кайт әле берәр җиргә, сәяхәт итәргә ди. Рәхмәт җаным, балалар белән калып, мине шулай әни белән Кытайга җибәрде. Рәхәтләнеп ял итеп кайттык, дөнья күреп кайттык дигән кебек әйме. Кеше Таиландка әллә кая очалар инде ул. Кытайга очкан кешене мин бик сирәк күрәм. Әмма миңа һәрвакыт кызык иде. Ничек анда дип. Барып күрәсе килгән илләрнең берсе иде һәм минем тормышымда шушы хыялым тормышка ашты дип сөйләргә була инде. Беренчедән, 10 сәгатьлек юл моннан ерак инде, сүздә юк, пересадкалар белән очтык. Башта Мәскәүгә кадәр очтык, Мәскәүдән Пекинга очтык. Барып төштек без аэропортка, Пекинга. Мин уйлыйм бит инде хәзер. Монда аэропорт, чыннан да аэропортында бик зур, дала кебек. Аны йөреп бетерлек түгел. Беренчедән төшкәндә сөйлим. Самолет төшә. Мин уйлыйм, әле полоса юктыр дип. А полоса бар уже. А без шәһәргә төшкән кебек. Ни өчен шулай? Чөнки йортлар 100 метр менә йортлар, а без шунда полосага төшәбез. Полосага төшеп беттек, барабыз хәзер терминалга кадәр барганчы самолеттан карап барам. Без теге кешеләрнең йортларыннан самолет белән китеп барган кебек. Анда өстенә иләр. Аэропорт өстендә дә зур шәһәр, бер шәһәрнең иченә килеп төштек инде. Миңа шунысы кызык булды. Анда теге күрәсең урын әздер инде. Шуңа күрә өстенә иләр төзелгән. Анда 1 сантиметр җирне дә бушка түгел, анда кешеләр яши дип әйтәсем килә инде. Шуңа күрә барып туктагы терминалга төштек. Хәзер без 5 сәгать разница. Плюс 5 сәгать. Безнекенә караганда, анда күпкә төн булып чыкты инде. Без күпме әле 9 сәгать очтык беренчедән. Аннан соң 5 сәгать плюс разница. Хәзер ярар аңлатабыз инде, хәзер безгә бит инде 6 сәгать әле киләсе самолетны көтәсе бар, Далян дигән шәһәргә очарга. Шуңа күрә әйтәм, монда ял итеп утырыр урыннар эзләп киттек инде хәзер. Сорыйбыз, аңлатабыз инде. Алар ни инглизчә белмиләр, ни русча белмиләр, ни татарча белмиләр. Вообще белмиләр берни, только Кытай ягына беләләр. Но без үзебез телендә ничектер теге инглизчә әйтеп, бер-ике сүзләр белән әйтәм, hotel дигәч инде аңладылар, безгә әзрәк тыныгып торырга урын кирәк дип инде аңладылар. Икенче этажга дип күрсәтте дә инде. Хәзер килдек, бер Кытай кешесе инде, пожалуйста ди, менә кирегез ди. Әйтәм, how much? Күпме тора? Бу яза инде, үзләренең акчаларында язалар. Ә без теге долларлар белән килгәч, әле анда аларның акчаларында алышынмаган акчалар. Шуңа күрә безнең акчага ничектер теге санап чыгардым. Ансын соңрак әйтәм, ник санап чыгардым? Чөнки кирдек, әйтәм, хәзер инде зур бүлмәдер, әйтәм, икебезгә әни белән ятып чыкларлык. Какой анда зур бүлмә? 2 шундый кичкенә генә урындык, ул ятып китә торган инде. Шулай ятып китәсең дә урындыкта, аякларың сузып була инде. Шул алар өчен каруат. Менә ди, пожалуйста, сезнең ди апартаментларыгыз ди. Пожалуйста, акча түләгез. Безнең акчага 6000. 2 урын. Анда басып торга урын юк. Әйберләр куярга урын юк анда. Анда коридорның шитендә генә куясың да сумкаларыңны амин әйтеп алып китмәсәләр ярар дип. Һәм керәсең дә шунда утырып торасың инде ятып әзгенә. Туалет та юк, ванна да юк, бер нәрсә юк. Менә синең 2 урындыгың бар, сузыла торган, шунда ятып торсаң 6000 түләсең дә рәхәтләнеп йоклап аласың инде. Без кирип тормадык, әйтәм, рәхмәт. Булай утырып, икенче җирдә утырып була дип кирдек. Хәзер бер ресторан кебек җир инде. Кирбек җир түгел, ашата торган җир инде. Анда кешеләр утыралар, ял итәләр, шундый ук урындыклар. Токалар ашап утыралар, заказ итәләр, монда телевизорлар да бар. Шунда кирип тиз генә без ашарларга алдык инде. Теге тиз генә әле Кытай ризыгын ашап китеп булмый бит, нәрсә алырга белмисең. Шуңа күрә бургер алдык, чәй алдык та инде. Менюда рәсемнәр төшмәгән булса, аларда заказ бирү бик авыр. Чөнки Кытай теле ул бүтән иероглиф анда аңламыйсың, анда рәсемдә бик төшмәгән, аларда рәсем төшерергә ярамый, рекламаларда запрещен. Шуңа күрә иң матур реклама ул кызның йөзе төшкән, елмаеп торган йөз булса, ул иң зур реклама инде. А булай бүтән нәрсә язылган гына. Нәрсә Кытай телендә язылган. Аннан соң ашадык, ниттек, көттек 6 сәгать. Хәзер вакыт килеп җитә башлагач, терминалга барырга кирәк бит инде. И Ходаем, әлдә 1 сәгать алданрак киттек дигәндә. Әлдә 1 сәгать алданрак кузгалып, әйтәм, әйдәле әзгенә булса да үзебезнең регистрироваться итеп билетны алып, әйтәм, барыйк. Бармаган булсак, соңга калайдык. Ни өчен? Чөнки алар аңлата белмиләр. Таблоларын карыйсың, безнең самолет юк. Оказывается, безнең самолет дальшырак терминалда икән.
Шунда ничектер аңлап, ничектер барып, кіріп, сұрашып, біз шаба-шаба бардық, самолетқа ярар үлгірдік, отырдық та Далянға ұштық. Мында енді Қытай линиясы, мында Қытайша ризықлар берелер самолет ішінде. Бүтін нәрсе енді Қытайдағы кебек енді. Өзлерінің внутренний линия деп аталай енді. Меңа нәрсе сошады, har bir самолетта мына телевизорлар келіп түші алдыңа. Самолет зур, кішкене генә рейс болуына қарамастан самолет зур, креслолары да бик зур енді. Өзләре үшін бик комфорт эшләнгән енді халық үшін. Халық үшін эшләгән. Һәм мен анда нәрсә иң беренче нәрсә күз алга килде, әле аэропортта булганда Қытайлар келелер дә, мен бит инде теге без бит инде өйрәнгән, басабыз да, паспортны бирәбез дә, безгә билетны бирәләр. Бирәләр дә, без посадочныйга китәбез. Ә монда аларның алай түгел. Бу әйтә, анда ди распечатать итеп алыгыз ди, күрсәтә инде. Ниндидер бер аппаратура шундай зур гына. Шунда алыгыз ди, короче. Ә мен карыйм, Кытайлар киләләр дә, ниндидер бер флешка кебек нәрсә булай куялар да, буларга билет чыгара да бирә. Куялар да, билет чыгара да. Безнең флешка юк бит, безнең паспорт кына. Безнең паспорт кына булгач, мен инде әйтәм, без әйтәм, мы не можем. Пожалуйста, безгә монда бирегез. Дигәч, ярар инде, ярар дип, ничектер булар безнең багажларны алып, билетлар печат итеп биреп, шулар белән бер потокка кирип киттек без. Алар шундый ярдәмчеләр, теге аңламасаң, күреп алалар да синең бер нәрсә аңламаганыңны. Ярдәм итәргә торалар инде һәр вакыт. Теге андый яклап куркмыйлар, кешегә килеп ярдәм итеп, теге бер нәрсә аңламасаң, тиз генә переводчик табып алалар әле алар. Телефоннарында переводчик, русскийга переводчик алалар да, үзләренең телләрендә әйтәләр, тегендә безгә язалар. Шундый кызык кешеләр. Шуңа күрә ул яклап миңа бик ошады кешенең ярдәмчел булуы инде. Самолетта ризыклар ашадык, аларның ризыклары, алар өчен инде теге мин әйтмәс идем, без күп ашадык дип. Гомумән Кытайда бик күп ашамыйлар. Миңа шулай калганда, кичкенә генә бер күкәй, омлет, ниндидер шундый әйбер ризыкка бирделәр, алар өчен иртәнге ризыклары шул инде. Су бирделәр, юмырка бирделәр. Булай айрым пешкәнне. Гомумән айрым пешкән юмырка алар өчен аннан соң мин анда Кытайга баргач та бик күп күрдем инде аны. Һәрбер кибеттә күкәй пешереп, шушы юмырка пешерә торган нәрсәләре бар. Шунда саталар аны кибеттә. Берәмнәп пешкән юмырка саталар. Бер җирдә дә мин бүтән күргәнем юк мондай бер. Шундый күкәй инде ул бездә кебек. Бөтен җирдә саталар аны. Иң кызыгы шул булды минем өчен. Нәрсә өчен? Алар саныйлар, ул пищеварениягә бик яхшы, иртән ашарга алар өчен ул кирәкле әйбер дип табалар. Шуңа күрә иртән алар ашыйлар күкәй, ашыйлар рис, бер нәрсәсез, айрым гына пешкән. Ашыйлар бульон фәлән юк аларда, бик әйтмәс идем мин бульон бар дип. Кофе да эчмиләр алар. Әзрәк чәй эчәләр, су эчәләр күбрәк. Бик шикләнеп ашыйлар инде, әйтәсем килә. Һәм бик күп яшелчә ашыйлар. Яшелчә инде, ансы алданрак, алга табарак сөйләрмен күбрәк ризыклар турында. Абылай самолетта барганда менә шушы әйберләрне безгә бирделәр. Без учып килеп төштек. Безне переводчик каршы алды, инде анда инде безне көтәләр иде. Саша дигән исем бирделәр инде аңа. Господи, Миша бит әле. Ансы Миша иде. Миша исемле переводчик безне көтә диделәр, шуңа күрә мин барып төштем. Миша инде безне көтеп тора иде. Уразова, пожалуйста, безгә дип транспарантлар күтәреп килеп төштек. Нәрсә әйтергә инде? Ул бик яхшы русча сөйләшә иде. Анда минем өчен ул теге без русча сөйләшкән кеше булгач инде шатлык инде безнең өчен, шатлык. Бик матур сөйләшеп, каршы алды безне, алып китте. Гостиницага бардык, урнаштык. Гомумән, әзрәк кенә ятып тордык. Бер Китайга килгәч инде бөтен нәрсәне күрәсе дә килә бит инде. Бөтен нәрсә аласы да килә, шул ук вакытта ашап та гарысы килә. Һәм Кытайда бик көчле медицина дип әйттеләр, шуңа күрә инде без аларның клиникаларында барып күрәсе килгән иде. Шуңа күрә без планлаштырдык та кайсы көнне нәрсәләр эшләячәген. Өзебез белгән ризыкларны алырга тырыштык инде, рис алдык. Бирделәр аш. Рисны гына үзен генә бирделәр һәм кырында аш бирделәр. Аш һәм иченә ит тутырылган. Күп ит, күп.
шундый тәмле, йомшак пешергәннәр. Кеше бик күп карыйм. Аннан соң инде безнең переводчик сөйләп китте инде. Бездә ди хатын-кызлар ашарга пешермиләр өйдә ди. Бездә күбрәге ир-егетләр пешерәләр ди. Ә инде ир-егетләр күбрәк пешергәч, мин күрәсең, кемнеңдер пешерәсе килмидер инде, шуңа күрә ресторанга төшеп ашыйлардыр. Шуңа күрә рестораннарда ашаган кеше бик күп иде. Ну, плюс 5 сәгать инде арытты инде, беренчедән күнегеп китеп булмады көнендә үк. Аннан соң әзрәк көндә өйрәнеп киттек инде. Аннан соң шундый бер мизгел, без теге йокларга ятабыз. Безнең балалар монда бит инде әле 5 сәгать артта булгач, аларның сөйләшүләре килә минем белән, алар барсы да минем белән туры эфирга чыгалар да, әнә ничек хәлләр, безнең төнге 12 йокы килә, әйбәт дип, һаман алар белән сөйләшкәнче төнге 2ләр булып бетә иде. Менә шундый бер көндә бер төрле кичкә таба гына барсы да кайталар монда мәктәптән. Монда 7, анда 12, шулай итеп көндә шулай төнне генә ятырга туры килде. Булай иртүк торабыз ди, без завтракка төшә идек. Гидка әйтәбез. Мәйтәм, Миша, зинһар өчен, мәйтәм, безне шушы шәһәрдән нинди кызыклы әйберләр бар, мәйтәм, безгә сөйләп китсәң, без бик шат булыр идек, күрсәтеп китсәң дә дип инде әйткәч, ул әйтә, бездә ди монда ди Порт-Артур бар ди. Порт-Артур, инде аны ишетмәгән кеше юктыр. Аны бурын заманда безнең әби-бабалар да җырлаганнар. Анда сугыш булды, анда урыслар Кытайларга, японнарга каршы оборона тотып безнекеләр анда бабайлар сугышканы. Менә шушы знаменитый бер Порт-Артур, аны сөйләгән кеше юк. Мәйтәм, әйдә, без бер килгәч инде монда барып кайтыйк дип, 1 сәгатьлек юл иде ул. Шушы шәһәр ичендә, шәһәрне әзрәк кенә читкә чыккач инде, Желтое мореның бер читендә шушы Порт-Артур. Порт-Артур. Это же действующий, да? Да, действует. Кадерле дуслар, менә мин Порт-Артурга килеп җиттем. Үз заманында безнең ата-бабалар шунда сугышканнар, шушы портта. Әле генә без памятникка барып килдек. Зур каберлекләр. Порт-Артур шушы булай инде ул дуслар. Там зеленое здание, это дворца ЖД. Это русские построили, там зеленый. Кытайлар менә урысларны, безне барысы да хөрмәт итәләр. Шул заманнан калган хөрмәт әле ул. Алар инде безгә һәрвакыт юл бирәләр, дан бирәләр. Чөнки без аларны үз вакытларында японнардан коткарып, аларның шушы җирләрен яулап, аларга шушы җирне бүләк итеп калдырган өчен. Инде алар инде бик каты рәхмәтлеләр. Бүгенге көнгә кадәр алар барысы да беләләр, сөйлиләр ул турында. Һәм мәктәпләрдә дә, китапларда да ул һаман шулай язылган. Аны беркем дә тарихны кире язмаган анда, ничек бар шулай сөйлиләр. Аларның анда кичкенә генә музейлары бар. Музейлары, окоплар, андагы яткан окоплар, алар барысы да исән, бер нәрсә эшләтелмәгән, бер нәрсә тиелмәгән. Ничек бар? Алар инде анда сөйлиләр, халык та килә, туристлар да киләләр, карыйлар, күрәләр. Менә бүгенге көндә дә аларның Порт-Артур санала, менә шушы хәрби хезмәткәрләр күпме Кытайда бар, Кытайның обороны тотыр өчен, менә шушы шәһәр инде стратегический булып тора аларда бүгендә. Аннан соң инде анда университетлар бик күп. Ул медицина университеты, ул педагогик университеты, ул экономик университеты. Алар барысы да шунда бер ничек әйтим, бер шәһәр кебек инде, шәһәрдән шәһәргә барган кебек. Алар барысы да шушы Дәлән шәһәрендә бар. Бик технологик үзгәрешләргә бай. Анда менә бөтен Panasonic фирмалары, Sony фирмалары, безнең менә флешкалар кайда чыга? Без инде шушы
биналарны күрдек. Кайда алар чыгалар, менә шушы шәһәрдә аларның төп биналары инде, төп офислары дип әйтим инде, алар инде төп фирмалары шунда утыра. Вот здесь делают много-много техники. Все компании здесь расположены. Здесь тоже технологии мировые. Вот оно, где Panasonic Совместно. совместно делает. Вот сам завод Panasonic. Пожалуйста. Вот где наши флешки все делают. Нәрсә әйтергә кирәк? Менә китеп барасың, Америкада кебек. Озын, биек өйләр, барсы да пиаладан гына. Анда ул өйләрне санап бетмәслек. Һәм бер нәрсә күз алга килде, бер өйдә берсенә ошамаган. Менә бер ошаш өй табып булмый. Алар барсы да ниндидер үзгәрешләр кертелгән. Һәм шул ук вакытта элек менә урыслар анда сугышта булган вакытлардан калгач, бик күп мәктәпләр төзегәннәр, бик күп социаль үзәкләр төзегәннәр. Бүгенге көндә дә ул биналар барсы да исән сау, яхшы торалар, сакланганнар, аларны бик карап торалар, чиста, пөхтә бөтен дөнья. 1 квадрат метр җирне дә эшкәртелмичә калдырмаган, анда бөтен җирдә чәчәкләр үсә, анда бер чүплек күрмәссең, бер чүп тә күрмәссең анда шундый чиста урамнар, бөтен нәрсә каралган. Һәм безнең отелебез бик озын, шулай ук теге небоскреб кебек, аның 29нчы этажыннан безнең инде бик яхшы шәһәр күренә иде. Минем отельнең астында мәктәп, бик зур мәктәп. Ул мәктәпне сөйләп бетмәслек, мин аны инде көндә иртән торгач, шунда күз төшә бит инде. Балалар ничек тезелешеп басалар, ул карап торырга кирәк. Тезелеп чыгалар башта, барысы да күнегүләр ясыйлар. 2 сәгать иртәнге 6-нан алып 8-гә кадәр алар зарядка эшлиләр. Беркем дә соңга калмый. Менә әти-әниләр белмим ничәдә торалардыр алар. 5-ләрдә торалардыр инде күрәсең, баланы алып килер өчен кирәк бит әле сәгать 6-га килеп җитәргә. Алар инде барысы да бер төрле киенгән. Беркем дә ачык киенгән балалар күрмәссең. Барысы да спортивный костюмнардан ябык, барысы да зарядка эшлиләр. Беркем дә тайпалып, каядыр шавып, әллә нәрсә эшләп йөрми. Алар барысы да менә тезелеп ничек басалар, картинкада кебек. Менә шулай матур итеп тезелеп басып күнегүләр эшлиләр. Һәм кирип киткәндә кызык, кирип китәләр мәктәпкә. Башта бер отряд керә, бер кластер инде ул күрәсең. Теге класс миллиметр гына көтеп, сантиметр гына шушылай артларына тагын бер класс кирип китә. Менә үлчәнгән кебек бер артлы керәләр. Һәм беркем җигермей, беркем алдам чапмый, барсы тәртипле генә шунда кирип китәләр. Балалар турында сөйләй башлагач, мәктәп турында сөйләп бетәсе килә. Әйтәләр инде, менә аларның 11-12 ел укыйлар аларның балалары. 12 ел мәктәптә. Һәм мәктәпне тәмамлангач, малай кеше булса, әти-әнинең вазифаларына керә, аны укытырга, университетта укытып чыгарырга. Университетны тәмамлангач, әти-әнисе малай кеше булса, обязательно аңа фатир алып бирергә тиеш. Һәм фатир генә дә түгел, малай кешенең кесәсендә безнең акчага, мин санап карадым, әзгенә 1-2 миллион акчасы булырга тиеш. Ул үзенә килен алыр өчен. Димәк, өйләнер өчен аңа 2 миллион акча сум кесәсендә дә кирәк әле. Чөнки ул кызга бирә ул акчаны. Һәм ул акчасыз анда ул өйләнә алмый ул җегет. Шуңа күрә иң мөһиме аларга иң башта шушы акчаны җыясы бар әле. Шуңа күрә Кытайда бик күп малайлар. Электән малайлар күбрәк туган. Ни өчен? Чөнки малайларны күбрәк яратканнар, бер генә бала яраган аларга табырга. Алар сөйлиләр инде монсын. Шуңа күрә малайлар хәзер бүгенге көндә күп, ә кызлар әз. Шуңа күрә шулайрак.
Һәм кызлар шуңа күрә бик иркә. Иркә булгачтын инде хатын-кыз өйдә бер нәрсә дә эшләми. Бу бөтен үй эшләрен, бала карау, ашарга пешерү, юу, кибетләргә йөрү, ул барсы да егетнең өстендә. Кызларга анда ул яклап бик уңай яшәргә дип әйтер идем инде. Чөнки алар үзләрен карап, матур итеп, шулай үзләрен саклап кына яшиләр. Ә егетләр бик күп ярдәм күрсәтәләр. Ире булса инде 90% йөкләмә аның өстенә төшә. Менә электән аларда шулай булган. Бер генә бала ярагач, барсы да малай теләгәннәр. Барганнар, үзе бит инде күрсәтә. Кыз икәнен белсәләр, бала гомерен үзгәннәр инде. Һәм шуңа күрә малайлар бүгенге көндә дә күбрәк аларда. Әмма ләкин бер дистә ел элек закон чыккан аларда. Менә шушы табиб әйтә икән, баланың кызмы яки малаймы икәнлеген әйтсә, аны төрмәгә утырталар. Һәм ул бүтән медицина өлкәсендә хезмәт итә алмый. Шуңа күрә менә шундый катгый закон чыкканнан соң, алар әйтми башлаганнар, шуннан соң инде кызлар да күбрәк туа башлаган. Бүгенге көндә инде Кытайда демографик яклап бик бай, Аллага шөкер аларның. Аларның миллиард та 600 мең кешеләре бар. Һәм әйтергә кирәк, бүгенге көндә закон чыккан, гаиләдә 2 бала булырга мөмкин. Андый рөхсәт бүгенге көндә бар. Теге балалар турында сөйли башлагач, тагын әйтеп китәм инде. Чөнки теге Самирга, Камилага дип әйберләр эзләргә бардык та инде. Зур инде анда рыноклар инде алар. Менә әйберләре шундый сыйфатлы. Менә Кытай дибез без әйме, белмим, безгә нинди Кытай әйберләре киләдер ул. Нинди әйберләр саталардыр бездә. Әмма ләкин аларда Кытай әйбере, ул бөтенләй икенче әйбер. Алардагы сыйфат бездәге менә Төркиядән килгән әйберләрдә шундый сыйфат. Немецлардан килгән әйберләрдә шундый сыйфатлы әйберләр, алар үзләре шундый сыйфатлы киемнәр генә кияләр. Менә шулай китеп барам. Иң зур торговый центрларның берсе Юлмарт шопинг молл дип атала. Күбесенчә мондагы торговый центрлар безнекенә охшаган дуслар, шуңа күрә. Алар бик зур киемнәр саталар. Кием генә түгел. Ризыклар да саталар. Гомумән матур. Яңашый. Балалар рыногы ул зур, йөрү бетмәслек. Һәм бер әйбергә төшендем. Кызык булды инде минем өчен. Карыйм, бер бодилар инеп тора. Боди инде бездә кебек теге кичкенә футболка кебек инде, асларыннан эләктереп куясың да, безнең җәйге бодилар шундый инде безнең, гадәттә. Ә монда бодилар икенче төрле. Мәйтәм, нишләп монда нәрсәләр инеп тора микән монда? Боди һәм астында уйымы бар инде. Ачык, асты ачык. Алар әйтәләр, бездә памперс киертергә рөхсәт ителми. Ул балага начар йогынты, ул дөрес әйбер түгел диләр. Шуңа күрә алар инде менә йөргән җирләрендә эшлиләр инде. Аларга идән җәяләр дә, шунда гомумән менә барсы да уйланылган балалар өчен. Барсы да менә үзебезнең алар үзләрен туганнан бирле баланы инде дөрес итеп үстерәләр дип әйтәсем килә инде. Алар теге күп булуына карамастан үзләрен бик саклыйлар. Һәм инде кирәк яраклы организмга кирәкле әйберләр генә ашыйлар, яшелчә бик күп ашыйлар. Шуңа күрә алар бик тә тазалар. Ул яктан түгел, теге зур тазалар түгел, эчтән таза кешеләр 120-130 яшькә кадәр рәхәтләнеп юк якларында безнең кешеләр яшиләр дип сөйлиләр үзләре дә инде. Алар саныйлар менә шушы Далян кебек шәһәрләр, алар ди бездә ди иң яхшылары санала ди, чөнки монда безнең климат бик яхшы ди. Климат безнекенә бик ошаган. Мин әйтмәс идем. Бер генә әйбер бездән, без бит инде -30, -40 безнең кыш көне. Аларда андый кышлар юк, аларда кыш -1-гә кадәр. Аларда яшелчә бик күп үсә, бөтен нәрсә үсә үзләренеке. Менә әле мин бардым, җиләк күрәм. Бөтен җир җиләк. Аның тәмлелеге
Анан соң сұрадық, мен айтам, сіздің жилегіңіз, мен айтам, бізден бик айырылып тұра, не үшін алай шулай ул дегеш, бізде де законнар шундай катгый ди, бездә де ризыкка нитрат салырга ярамый ди. Балаларга җиләкләремне теге ашатасы килә, аны алып кайтып булмады, чөнки алар кайтып җитә алмаслар иде монда. Иртән барабыз, бүтән кеше суган күтәреп бирә. Менә күз алдыгызга китерегез. Яшел кыяк суган, зур үскән. Аларның суганнары булай гына түгел. Менә мондай. Булай үскән, кеше буе. Астында суганы да бар. Һәм алар бик күп итеп күмәк алалар да аны, һәм шуны күтәреп бурам иртән баралар. Миңа кызыклы кебек тоелды. Әниме әйтәм, әйдә алыйга шу суганны бездә күтәреп бирик мәйтәм. Мондагы кешеләр кебек, алар кебек булыйга әле мәйтәм, әйдә алыйга әле дип бер көн шулай базарга бардык. Бардык базарга, анда нәрсә генә юк. Менә анда булган яшелчә, җимешләр, алар бездә яртысының яртысы да юк. Безнең акчага санаганда фруктылар, яшелчәләр тиен генә. Менә тиен. Күз алдыгызга китерегез, менә 4 сум. Менә безнең акчага 4 сум була инде. 4 сум, 5 сум кило, ярты килосы. Мангалар бик алып күп ашадым мин анда. Манго зур түгел, теге безгә килә торган зур манголар. Менә кичкенәрәк кенә пешкән, яңа, менә аршыйсың да, аршыйсың, шундый тәмле. Таиландлардагы барып манголар алабыз, андый тәмле түгел ул. Нишләптер зурлар алар, а монда кичкенәрәк кенә шундый, уймак кебек кенә шундый, тиз-тиз генә ашыйсың, бик тәмле. Безнең гостиницада без иртән завтрак ашый идек. Шуннан соң аның кирәге дә тапмадык, чөнки кайдадыр кафеда ашыйсы килә, кайдадыр аларның ризыгында ашап карыйсы килә. Һәм күпләре әйттеләр безгә, бездәге пельменне ашап карагыз диделәр. Без өйрәнгән бит инде пельмен безнең якта ясыйлар дип. Алар әйтәләр, юк, пельмен бездә чыккан, бездә эшләнгән, без уйлап чыгарылган ризык диләр. Һәм мин аларга ышандым бер яклап. Чөнки аларда пельменне иттән генә түгел, төрле içine türlü ризыклар салалар инде. Креветкалардан да бар, иттән дә бар, доңгыздан да бар, аннан соң яшелчәләрдән дә бар, төрле. И алар барсы да тәмле. Барсы да менә ниндидер үзләренең специяларын салалар инде аларында. Шуңа күрә ризык бик тәмле. Без ашап карадык пельменне. Миңа бик ошады. Кая гына күрмәссең, обязательно лапша ашыйлар алар. Но безнең тукмаш шикелле түгел ул. Безнең тукмаш ул ваграк киселгән, ашка киселгән инде, без гадәттә өйрәнгән. А монда узун лапшалар. Узун һәм алар теге калак белән түгел. Алар барса таяк белән генә ашыйлар. Чәйгә килгәндә, дуслар, салыйм әле. Үзем, менә мин моны заваривать итәм инде. Заваркасын салдым. Бардык без чәй иленә. Менә сез уйлыйсыздыр, бүтән бездә саткан чәй, алар яхшы, Китайдан килгән дип саталар бит инде бездә. Алабыз, ничә сумга алабыз без чәйне? Бер пачкасын бер 50 сумга кырып алабыз инде без аның. Бәлки 100 сумдыр. Ну, булай, заваривать итәргән әйтәм әле мин. Пакетикны сөйләмим әле, пакетик турында соңрак сөйләрмен. Заваривать иткән чәй, без уйлыйбыз, ул Кытай чәе дип. Юк, дуслар, Кытай чәе түгел ул. Кытай чәе ул бик кыйммәтле чәй. Алар үзләрендә дә әйтәләр. Юк, бездә рыноктан чыгып алып була, ул безнең сыйфатлы чәй түгел диләр. Настоящий Кытай чәен күрәсегез килсә, әйдәгез безнең фабрикага дип, без шул фабрикага бардык. Анда инде рынок кебек зур эшләнгән биналар, 5-6 катлы, җир астында. Аларның нишләптер бүтән торговля үзәкләре барсы да җир астында эшләнгән. Төшәсең, аска төшәсең, җир астында яшиләр алар. Шунысы кызыклы булды. Килдек, берничә кат, 5-6 кат чәй генә саталар. Менә зур биналар инде чәй генә саталар. Һәм шунда инде без килдек, кирдек, утырдык, алар утырталар, шундай чәй церемониясын башладык инде. Салып бирәләр. Беренчедән чәйне салалар. Заваркасына чәйне генә салалар да бер кат эссе су салганнан соң шушы чәйне чайкатып түгәләр. Аннан соң яңадан салалар эссе су. Эссе су алганнан соң әзрәк торалар да сиңа шушы беренче чәйне бирәләр. Эчә башлыйсың, чәйне ичеп туеп бетереп булмый. Менә ичәсең дә ичәсең аны. Һәм аларның чәйенә шикәр салырга кирәкми. Чөнки булай ичәсең, булай да тәмле. Шикәр салу кирәкми. Гомумән, шикәр, туз дигән әйбер аларда бик теге яратылып ашалган ризыкларның берсе түгел.
Алар миңа калганда рисны да тузсыз пешерәләр, бүтән ризыкларны алар тузсыз пешерәләр кебек миңа. Шулай тоелды инде ашаган чакта. Бер тапкыр тузда эзләп йөргән чаклар булды әле безнең. Тузны эзлибез, солт дип тә карыйбыз. Юк, белмиләр, солтны нәрсә икәнен дә белмиләр. Туз сатмыйлар. Вообще юк кибеттә туз. Бер кибеткә кирдек, икенчегә иртәгесендә эзләп карыйбыз туз. Юк, тапмадык. Без туз бер җирдә дә сатыла торган туз югалар да, білмим кая саталар, кая алалардыр алар ул тузларын. Рынокта да юк ул. Без сорый белмибез инде, бәлки бардыр ул анда. Шулай итеп туз эзләп йөргәннәр тоже истә калды. Һәм алар әйтәләр, менә бер тапкыр заваривать иткән чәйне көне буе эчәргә мөмкин диләр. Өстенә саласың да эчәсең, саласың да эчәсең, көне буе эчәргә мөмкин, ул үзенең бер сыйфатларын да югалтмый. Шуңа күрә инде теге чәйне Кытай чәен алып кайтмасаң дөрес булмас дип, мин дә Кытай чәен бик барысына да алып кайтырга тырыштым. Алар төрле. Аларда бар яшел чәй, аларда бар зәңгәр чәй дип атала. Зәңгәр, ни өчен зәңгәр? Чөнки ул ташларны куа, яхшы почкаларга яхшы дип, аларны ансын зәңгәр чәй дип саталар. Һәм ул менә мин аны монда заваривать иттем. Яфраклары зур булып ярылып яталар инде. Кара чәй бар. Шул ук кара чәй бездә гадәттәге чәй инде. Ток ул кара чәй дип аталмый аларда, кызыл чәй дип атала, красный дип атала. Һәм төрле сортлар инде анда чәйнең өстеннән генә алынган, өзелгән, астыннан гына өзелгән. Һәм бик яхшы чәй, пуэр дигән чәй бар инде анда. Ансыз пуэрсыз миңа калганда беркем дә кайтмый Кытайдан, шуңа күрә мин дә пуэрны бик күп итеп алып кайтырга тырыштым. Һәм пуэрның бер кызыклы әйберсе бар. Пуэр чәйнең ул ни хәтлем элегрәк ясалган, җыелган булса, шул хәтлем яхшырак санала. Мәсәлән, пуэрны мин 10 ел элек җыелган чәйне, менә такта кебек аны шулай итеп прессовать итеп эшләгәннәр, шундый табак кебек инде эшләгән чәйләр бар инде. Шушы табак каты була ул. Шундый 10 ел элек эшләнгән чәй, ул иң яхшысы дип санала инде. 20 ел элек эшләнгән булса, еще яхшырак. Шуңа күрә кайтасың аны ватып элек такта чәй дип әйтәбез име, шуның кебек ватып кына нәйтеп заваркага саласың. Бик тәмле чәй. Давлениены тигез тота дип әйтәләр инде. Һәрбер чәй үзенең менә бер сыйфаты бар инде чәйнең. Мәсәлән, эчәсең икән давление төшерергә, эчәсең икән сосудларны чистартырга, эчәсең икән ашказанга бик яхшы, төнгә яхшы, юкларга яхшы, иртән яхшы. Гомумән, мин шундый бер әйбер күрдем, кызыклы бер әйбер, аэропортта утырасың. Самолет көткәнче күп кеше күрәсең бит инде, Кытайлар бик күп. Карыйм, һәрбер кеше үзенең бутылын йөртә инде. Менә шушындый бер савытлар инде ул. Өстеннән фильтры бар, теге чәй заваривать итә торган бер сеткасы инде. Һәм бу төше ябыла да, астыннан ачыла да, салып була инде шуннан. Гомумән нәрсә әйтәсем килә, һәрбер кеше үзенең чәе белән йөри анда. Анда юк, андай әйбер, теге каяндыр чәй сатып алу дигән әйбер миңа калганда аларда кафеларда бөтенләй юк. Үзләре белән йөртәләр һәм менә кемгә нинди чәй кирәк, шуны ичеп йөриләр алар. Шуңа күрә миңа калганда алар шундый тазалар. Сәламәтлеләр. Менә торговый центрларда, аэропортларда бөтен җирдә автоматлар тора. Ни белән? Озон белән. Озон. Үзләренең шушы бутылкалар белән киләләр дә алар, шушы озонны тиен генә акча салалар, шушы озонны бушатып алып, шушы озонны ичеп йөриләр алар. Алар үзләре сөйлиләр инде, безнең чәй Тибетта гына бар диләр. Һәм шушы территорияда гына чәй үстерәләр. Чәй үстерә торган үзләренең плантациялары бар. Алар шушы шәһәрдә түгел, шәһәрдән бик ерак. Бер 2000-3000 чакрым тирәсе барып, шунда җыялар, шунда гына алып киләләр фабрикага диләр инде. Шуңа күрә чәй аларда үзләрендә теге үсеп утырмый булай. Менә без уйлыйбыз, бөтен җирдә чәй үсә Кытайда дип юк. Аларның үзләренең менә шунда Тибетка, нигә барып үстерәләр инде. Чәй үстергән кешеләр анда бик бай кешеләр дип санала. Чөнки чәй аларда бик кыйммәт. Ни өчен мин сезгә әйттем, менә рынокка барып, Кытай чәен алып булмый дип. Бездә кебек пакетик булса, пакетикны алар бөтенләй чәйгә санамыйлар. Алар саныйлар, пакетик ичкән кеше үзенә начар краска ичә, химия ичә, аны эчәргә ярамый диләр алар.
Инде менә Кытай чәе ул бик кыйммәтле чәй, шуңа күрә алар менә үзләре өчен шушы кыйммәтле җиргә барып сатып алалар шушы чәйләрне. Минем өстәлдә нинди серле әйберләр бар?